йолдызлар ярылып беткән туң ердә юргандар булып ябылган каланың юлдары бергә болыттар кала өстендә кояш нурларын каплаган ары төтен кала өстендә 2000 яшь кала тутырган кояш исемле йондызым астында яшәгән ки 2000 ел барган хугыш бер сәбәпсез барган ныгыш хугыш ул яшьтәр һөнәре Хатын кызылышы һагыш Тамалар кыпкызыл кандар Бер сәгатьтән һуң таптагайыр Сәгатьтән һуң үлсәүләндәр Яшәрә бөтә тереклек Кояш исемле йондызым астында йылынган ки Белгеләдем һәр вакыт шулай Кемдә Ходай ярата Бүтән канун менән яшәй Бездән китә ул дип яшьләй Бар менән юкты ул аермай Бар дөньяуга тубыктан Йондызлар үлеп ала Korkmayın səbirdə hiç yoxa Koyaş isimli yıldızdan Yanıb ölürüm